Бу интервью сен мені ұялту үшін ішленген әйбірі. Мен бақытлы һәм бақытсыз шақта яратам Кремльгә кадәр барып, аннан менә Татмедиага кадәр күпер буенча җәяү барырга. Минем күп шигырьләр шул күпердә язылган. Мин университетка татар филологиясына кергәнче татар гимназиясында укысам да һәм гомумән гел татарча сөйләшсәм дә русча язадыр. Беренче тапкыр Галимҗан абый Гыйльманов миңа шундый вызов ясады. Әйдә язып кара инде бер шигырь кызык өчен генә ди. Мин язып карадым. Һәм шуннан соң бер тапкыр да русча язмадым. Университет ул үзеңне тәрбияләргә өйрәтә торган җир. Монда сиңа юнәлеш бирәләр, ләкин калганы инде синнән тора. Һәм миңа калса бу бик мөһим әйбер кешенең тормышында. Миңа калса яшьләрне ниндидер вакыйга берләштерә барыбер ул тик томалдан теге әйдә берләшик әле дип берәүдә берләшми бит инде. Без ничектер менә белмим, ниндидер инфантиль буын булдыкмы соң. Теге менә буйдак малайлар була бит инде әти-әнисе белән яши торган. Диванга ята да инде ул шулай аптырап ята. Менә безнең әти кадак та какмый хәзер дип инде. Ну син әтиң өйрәткән бит инде кадак кагарга, син бит инде хәзер бар да какаймы. Без ничектер һаман теге абыйлардан көтәбез кебек. Алар нәрсәдер әйтсен, менә шуннан соң бар да булар кебек. Без әлегә энтузиазм белән эшлибез. Бераздан без энтузиазм белән эшли алмабыз. Ну килер яңа яшьләр, алар эшләр энтузиазм белән тагын күпмедер эшләр. Ләкин барыбер энтузиазм булмаса нәрсәгә ярдәм итеп булыр иде соң. Барда, ну шуннан килә миңа калса.